bir künni kич bilen кухняда басып торам, и смска килде Раилден, и вот язган, әнием синең улың герой дип. Абдрахмановларның олуулары Раил 32 яшендә Россия геройы була. Алтын йылдыз медален аңа августта туган көн алдыннан Мәскәүдә тапшыралар. Махсус хәрби операциядә Раил февраль аеннан бирле катнаша. Тулы бер танк ротасы белән җитәкчелек итә. Каршы якның оборонасын бәреп керәләр һәм бер авылны азат итәләр. Раил үзе Россия геройы булу ул минем генә түгел, хезмәттәшләремнең дә батырлыгы ди. Әти әнисе уллары белән горурлана. Ул бит инде бик зур исем. Аны ертергә ул исемне йөртү өчен бик үзеңне дә шул дәрәҗәдә тотырга кирәктер инде. Авырлыклары да бардыр инде. Бөтен яктан үзеңне күрсәтергә кирәк. Тота белергә кирәк. Һәр вакыт син игътибар үзәгендә җаваплылык өсти. Әлки районында туып үскән гади авыл егете ул. Казан танк училищесын тәмамлаган. Раилнең әнисенең абыйсы хәрби була. Бу елны ул шуның үрнәгендә сайлаган. Россия героеның әтисе дә майор, 20 ел хукук сагында торган. Кичкенә вакытта мин яргам шул әле акыйм дип аталган автомат агачтан итеп сызып ясап биргәнем бар менә. Ул может арадан да тигән малайлар битендә биште или машина или автомат шул картер атышы билдән кичкән чыкты. Biz yüzümüzde sayıstık. Şalkımız alardan da kilerlerinden. Коридор буйлап килә иде ул ничектер, төп-төз басып. И директор совхозы дип әйтәләр иде инде анарга бер хатын шулай дип әйтә иде. Дигән ничектер аның йөрешеннән үк менә беленгәндер инде ул. Улым исәнме? Сине Россия геройлары көне белән котлыйбыз. Раил Абдрахманов Мәскәүдә Россия геройларын хөрмәтләү тантанасында катнаша. Бәйрәм белән аны әти-әнисе дә котлады. Сезнең ул заслугаларыгыз, үстәлегез, бирегез бүтән әберне. Бу йолдыз сезнеке, минеке генә түгел. Рәхмәт улым, рәхмәт. Тәртипле, тыйнак, кечкенәдән хезмәт сөючән, уңышлары өчен әти-әнисенә рәхмәтле ул. Раил хатыны белән бер ул үстерә, аңа 4 яшь. Тәртипле булды, акыллы булды, бер вакытта да авырлык китермәделәр. Өлкәннәрне уважать итәргә яшь. Кичиләргә булышырга, шулай дигәнең дусларыңны ташламаска. Үзең яхшы булсаң, бүтән кеше сиңа яхшы була дип аңлатайым дип барсында. Әти, әни, әнекәш бик зур рәхмәт телисе килә, бик рәхмәтле буласы килә. Аларның ярдәме белән исән саулыгыга шөкер үстем, укыдым. Бик зур сәлам, исән сау гына утырып торсыннар. Вот Ваня кечкенә чакта яратадыр галстук киеп йөрергә садикка. Школга да садикка да беркайчан өйдән галстук киеп чыгып китмәйдер. Вот мин начальник булам дип әйтәдер. Кичкенәдән җитәкче булам дип биргән Иван Дадосов бүген батальон командиры. Питрәч егете Казан танк училищесын алтын медальгә тамамлый. Раил Абдрахманов белән бер взводта була. Ул батырлык ордены, Суворов медальләре иясе. Быелның августыннан күкрәгендә алтын йолдызда балкый. Россия герое исеме аңа Попасный шәһәрен азат итүдәге батырлыгы өчен бирелә. Лидер гомер буе шулай булды, алда булды, гомер буе менә. Белмим, Алла кушкандыр миндә аңар или чөле. Менә ул беренче булырга тиеш. И ул тиеш бөтен нәрсәне организовать итәргә. И ул тегендә дә артта утырмый ул. Эшләгән җирендә дә. Иван Дадосов хатыны белән бер кыз үстерә, 8 яшьлек Анна хылкы буенча нәкъ әтисе ди Татьяна ханым. Кызы да үзе шикелле. Наверное, тоже атасы шикелле военный булыр. Танкистка булырсың дип көләбез инде. Бөтен Ваня шикелле. Бөтен җирдә өлгер, бөтен җирдә исемен сорасалар, исемең ничек синең дип Анна Ивановна ди. Иван Дадосов та Мәскәүдә Россия герое гаиләсенә башкаладан сәлам юллый. В этот большой праздник хочется передать большой привет всем своим родным. Барлык туганнарыма, дусларыма сәлам. Мине кайгыртуыгыз өчен рәхмәт. Шушындый тәрбия биргән өчен әти-әнигә рәхмәт. Россия герой исемен алуымда сезнең зур өлешегез бар. За то, что воспитали меня. Аны бөтен җирдә яраталар. Ул менә әйтәләр бит, сөкемле кеше була дип, Алла бирә дип. Менә ул шундый. Алла биргәндер инде, аның исеме дә бит Иван. Менә булдырды, үзе эшләде ул аны. А хисләр все такие же, как был минем, как был, так и есть для меня Ваня, остался Ваней. Ике гаиләдә дә әйтүләренчә иң кыены аерылу мизгелләре. Һәрберсе батыр улларын өйдә көтә. Үзем саный менә, бөтен кеше герой, бөтенесенә йолдыз биреп бетерә алмыйлар бит инде, но алар бөтенесе герой. Олья Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.